Медицина хезмәткәрләре өчен узган ел ничек үтте? Бу турыда 31 мартта район үзәк дәвахана хезмәткәрләренең медицина советында сөйләштеләр. Утырышта район башлыгы Разиф Кәримов Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының стандартларны һәм медицина эшчәнлегенең сыйфатын тикшерү идарәсе башлыгы Галина Лысенко катнашты. Баш табиб Айдар Фатыхов үз чыгышында дәвахананың 2021 елгы эшчәнлеге 2002 елга куелган бурыч планнар белән таныштырды. Үзенең докладын ул демографик вазгыятьне анализлаудан башлады. Демографический кризис, начавшийся в 90-х годах, привел к значительному снижению показателя рождаемости. За десятилетний период, начиная с 2012 по 2021 года, рождаемость в районе снизилась в 3,5 раза. Медицина советы утырышында табиблар тармак хезмәте күрсәтүнең сыйфатын арттыру, авыруларның ышанычын яулау, халыкны сәламәт яшәү рәвешенә тарту мөһимлеге турында сөйләштеләр. Кадрлар мәсьәләсе дә кискен тора. Узган ел медицина хезмәткәрләренә коронавирус белән шактый көрәшергә туры килде. Моның белән алар табиблык эшенә тугрылык, һөнәри осталык сыйфатларын саклап, халыкта зур хөрмәт казанды. Җыелыш медицина хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Адилә Бөрханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.